Сәлем сезләргә, нурлы йөзләргә. Җәмәгать, дөрестән дә йөзләр нурлы, мотор, чиста булсын өчен артык күп эш кирәкми. Бары тик инде берничә пункт бар. Шундыйларның берсе ул сыйфатлы косметика. Шуңа күрә шоубыз командасы бүген Реседадор лабораториясендә, һәм инде әлбәттә без үзебез генә түгел, ә инде Татарстанның атказанган артисты Иркә дә бүген безнең белән. Җәмәгать, менә безнең Реседадор лабораториясе, менә безнең Татарстанның атказанган артисты Иркә. Иркә, безнең инде тапшыруыбызның башында иң традицион бирелә торган сорау. Ничек кәефләрең? Кәефләрем бик әйбәт, сезнеке ничек? Әйбәт, Аллага шөкер. Менә әйт әле, косметика белән еш кулланасыңмы син? Яш кулланам. Менә беләсеңме ни өчен сорыйм? Без килдек әлеге лабораторияга. Без инде озак уйладык, Татар эстрадасында кайсы җырчыны чакырык микән шушы лабораторияга кунакка дип, һәм син дә тукталдык. Беләсеңме ни өчен? Беләм. Ни өчен? Чөнки мин точно дөресен әйтәчәкмен. Чөнки син турысын бәреп әйтәсең. Әгәр дә начар булса, начар дип әйтәсең, яхшы булса, яхшы дип әйтәсең. Шуңа күрә җәмәгать, хәзер белербез. Үземә дә шәхсән хәзер кызык булып китте инде. Ничегрәк бәяләр микән безнең Иркә? Иркә, киттекме? Әйдә, Аллага тапшырып. Делаем всё. Бу просто накидка гына. Менә җәмәгать, лаборатория булгач, монда бүтән теге шундый халатлар белән керәбез без, хәзер аралашып алырбыз. Әйдә, ана. Беләсезме ничек? Үстем җәмәгать, үстем. Артистлар миңа әйбер кигезә. Дуслар, менә Реседадор компаниясының директоры Резидә Фандусовна Нурисламова. Хәерле көннәр. Хәерле көннәр. Без килдек сезгә менә шушы шибәр ханым белән. Иркә, нинди проблемаларың бар синең? Менә хәзер барысын да хәзер бәйнә-бәйнә сөйләп бирсәң була. Миңа бөтен проблемаларны сөйләргә кирәкми, ипотекалар, башка. Сез булышасызмы андый бердән ипотекалар? Исә бит буенча гына сөйләргә кирәкми. Әйдә башта бит буенча, әгәр дә ашап китсәң, нәрсә инде калганнарында. Минем проблемаларга килгәндә, минем шундый кыры тәннәрем, миңа бик теге увлажнение кирәк инде. Кремнар буенча бик күп тәкъдим иткән кремнар булды. Берсе дә миңа туры килми. Миңа кызык, нәрсә сез миңа тәкъдим итерсез һәм моның итогы ничек булыр? Иркә, әйдәгез без сезнең бүген тирегезне карыйбыз. Безнең аппарат бар специальный. Һәм инде менә сезнең потребностьлар буенча һәрбер молекулаларны туплап, сезнең өчен индивидуаль косметика җыеп, без соңыннан карарбыз, ничек булышамы, юкмы икәнен. Миндә үземнең проблемаларым әйтим әле, ипотекалардан башка. Минем менә хәзер куркыта башладылар, егетләрнең яшь вакыттан ук чәчләре коела дип. Миңа андый әйбер куркыныч микән, юк микән, һәм әгәр дә әлеге әйбер килеп чыкса, нәрсә эшләргә миңа? Буйлат, чынлап та, инде хәзер бик күп кешеләрне күрәбез, яшь кенә җегетләрне күрәбез, аларның чәчләре коела һәм чәчнең коелуының причинасы андрогенная аллопеция, инде тестостеронның күп булуы һәм ул тестостеронның безнең чәчләребезгә воздействиесе ныгынды. Шуңарга сез беренче чәч коелуларны күрү белән аларны уже корректировать итә башларга кирәк. Шуңарга безнең бар продуктлар, алар клинический тестлар үткән һәм алар чәчнең туктата коелганын һәм инде коела башласа, без аны корректировать итеп чәчләр үсә башлый. Иркә, мин сезнең хәзер тирегезне карыйбыз һәм сез үзегез дә карый аласыз. Бу микровидеокамера, ул безнең клеткаларыбызны зурак итеп күрсәтә һәм инде без нинди проблемалар бар икән, без аларны барысын да күреп, фиксировать итеп, инде һәр проблеманы инде решать итә алабыз. Әллә нинди әйберләр күренә башласа, динозаврлар тагын нәрсә кешеләргә күрсәтмәгез инде, яме, үзегез генә карап торыгыз. Бу сезнең өчен генә, моны берсе дә күрмәй һәм без инде соңыннан берәр ойлар үткәч, инде безнең косметика белән кулланганнан соң, без аның динамикын күрә алачакбыз. Әгез карабыз. Без күрәбез сезнең клеткаларыгыз бик яшь. Монда возрастных изменений күренми. Эй, Аллага шөкер. То есть менә клеткалар барысы да треугольной формы, то есть никаких вытягиваний нет, то есть возрастных изменений пока не вижу. Хәзер сезнең крем бар, все-таки кожа азрак корырак, аны азрак увлажнить итәргә кирәк. Инде дневной кичке кремнарны более жирныйрак, более плотныйрак алырга була инде. Безнең күз кырындагы тиребез ул тоньше, анда pH икенче төрле бүтән җирдәге тирегә караганда. Һәм без күрәбез инде күз кырына әзрәк уплотнение таба алабыз, без добавить итә алабыз. Сырлар да күбәя башлады инде. Аларны беренче алып булмасмы икән крем белән генә? Крем белән алып була.
Инде әле сіз яш бит, әле сезнең бер нәрсәдә теге серьезный изменениялар юк. Һәм бар төрле активлар, алар тиребезне уплотнять итеп җибәрә инде һәм мимиканы әзрәк расслаблять итә. Тирегезне бик чувствительный дип әйтә алмыйм, ул тыныч, достаточно купероз күренми, бу бик әйбәт. Һәм шуңарга сезгә мин әйтә алам, просто уходовый продуктларны, дөрес уходовый продуктларны кулланырга кирәк инде. Косметика алганда карагыз составына, чтобы составында теге минеральный мойлар булмасын, силиконнар булмасын. Һәм төрле пептидлар бар, алар даже синтезируют коллаген собственный, и шуның белән инде яшәртеп җибәрә ала. Шуңарга Сез буларны миңа язып бирерсез инде, пожалуйста. Я онтырга могу, нәрсәләр булырга тиеш, нәрсәләр булырга тиеш түгел. Язып бирерсез бер кәгазьгә. язып бирәм һәм мин сезгә каталог һәм без сезгә хәзер косметиканы җыеп, туплап, соңыннан тагын бер заман, берничә вакыт узгач, безгә тагын очрашып карарга кирәк. Ничек сезгә туры киләме, туры килмәме. Һәм башта ук менә башлаганда бу бит инде сезнең өчен яңа косметика була. Шуңарга сез аларны башта запястьегә сөртүп, карагыз, нет ли чувствительности. Безнең косметикада андай аллерген компонентлар юк инде, ул без изначально теге ароматизатор, красительләрне барысын да алып ташладык, силиконнар безнең косметикада юк, минерал мойлар, теге агрессив компонентлар юк инде ул. Но индивидуаль чувствительность булмасын өчен башта тестировать итеп карыйк, инде соңыннан битегезгә сөртергә ярый. Рәхмәт. Миңа ошады. Сезнең объем бар, а вот жировая ткань, то, что на щечках, это Да. депо А стволовых клеток. ялам, а мне все говорят, что это наоборот хорошо. Это очень красиво. На французлар еще самый красивый вид – это детское личико, аларның bütün косметикасы күбесе инде пушап эффект на лице создает. Поэтому вот пухлое личико, детское личико – это считается стандарт красоты для француженок. Алар бит худенькие, вот Галюся Кобрак худенькие. Ой, как приятно мне. Именно такие мешки биша удаляют. Вот это делать нельзя, потому что жировая ткань – это депо стволовых клеток, которые запускают рост клеток кожи, кератиноцитов. То есть пока есть щечки, будет постоянное обновление кожи и меньше вероятности образования каких-то возрастных морщин, колорнейлер. То есть депо вашей молодости, вот эти щечки. Круто. То есть это факт. Поэтому продуктлар прямо стимулирует работу адипоцитов, объем придает и так далее. Ирка, менә без сезнең тирегезне карадык, мин сезгә хәзер инде индивидуаль подбирать итеп косметиканы җыясым килә һәм комплексный подход бит инде ул бик важен безнең тиребезгә. Шуңарга иң башта моторлык безнең чисталыктан башлана. Тиребезне без гелдә кич җуырга тиешбез, бүтән мейкап, бүтән бизәнгән ниләрне косметиканы җуып бетерергә тиешбез. Әмма ләкин җуындыра торган компонентлар бик ни булырга тиеш инде. Әйбәт булырга тиеш инде. Ул безнең тиребезне киптерергә тиеш түгел. Ләкин сезнең тирегез корырак дисез, мөгаен сезнең косметикагыз җуындыра торган косметика, ул сезнең даже кожагызны пересушивать итәдер дип уйлыйм инде. Шуңарга мин сезгә пенка рекомендую. Бу пенка немецкий основада, ул балачагаларда тестлар үтелгән даже. Сезнең кызларыгыз бар, мин беләм, аларда җуына ала. Бunda моның белән аларда җыйынсалар, бу 2 генә көнгә җитә инде. Ну ярар. Ул күп чакка җитә. Һәм Ирка, сез косметика белән куллангач, инде декоратив косметика булгач, менә җыйынганнан соң обязательно контроль качества булырга тиеш. Мицелляр су белән сез тагын бер кат йөреп чыгасыз, чтобы бер бөртек дә декоратив косметика биттә калмасын өчен. Чөнки сезнең битегез төнне восстанавливаться итеп ял итәргә тиеш инде. Шуңарга мицелляр су. Инде яшь кызларыгызның проблемалары бар икән, кара нукталар биттә. Алар ватный дискка салып, инде 1 минутка тотып тора ала һәм бүтән поралар чистарып чыгачак. Бик әйбәт. Менә бу мицелляр су. Любой чистарта торган продуктлардан соң алар немножко безнең тиребезне pH-ны смещать итә, более щелочной якка инде химияны истә калсагыз. Химияны эшлегә генә белә идем шул. Шул pH беләбез бит инде суның pH 7, әмма ләкин безнең тиребезнең pH 5 булырга тиеш, 6-га хәтле. Шуңарга безнең любой чистарткан продуктлардан соң без тиребезне әзрәк кенә подкислять итәргә тиешбез. Иң яхшы кислота серкә бу сөт кислотасы, молочная кислота дип атала. Чөнки шушы сөттән алынган молочная кислота безнең тиребездә дә бар инде. Ул безнең тиребездә как раз натураль увлажняющий фактор өчен итә инде.
җавап бирә шуңарга. Монда бу продукта безнең кислота, без әзрәк кенә подкисләйм. Һәм тоникны инде жумыйбыз. Ул безнең тиребездә кала. Сезнең бик зур проблемаларны мин топмадым, әмма ләкин яшь чакта да төрле активларны кулланып, инде дөрес кремнарны куллансагыз, сез үзегезнең матурлыгыгызны узаккарак саклап кала аласыз. Шуңарга мин сезгә күз кырында сыворотка бирер идем. Моның Бутыгы сырларны бетерәйин дейме? Потихонечку ул сырларны наполнять итеп, моның составында бар пептид, эластичность упругость әзрәк добавлять итә. Моның составында бар продукт уплотнять итеп мимиканы әзрәк кенә ала. Сез бүтән мимикагыз, битегез исә, живой мимика белән кала, әмма ләкин микромимика, күренмәгән микромимикалар, алар расслабляться итеп, инде морщинкалар килеп чыкмаска профилактика. Яхшы. Һәм капиллярнарны нитәйин саклый. Яхшы. Так, монсын күз кырына. Һәм мин сезнең тирегезне карадым, менә һәм 2 крем бирәсем килә. Беренче крем иртән сезгә сөртергә, бу Франциядә эшләп чыгарган без француз технологлары белән, анда Франциядән эшләтеп алып кайттык. Бу крем сезнең битегезне восстанавливать итеп, увлажнять итәчәк. Бу кремда силиконнар юк, вазелиновый майлар юк, бу сезнең тирегез дышала. Һәм соңыннан инде декоратив косметика сөртсәгез дә, ул җайлыгына була. Һәм төнгә җуынганнан соң, сез бүтән ичендә ул косметикаларны алгач, бу интенсивное восстановление дигән крем, чтобы бүтән клеткалар, бүтән функциональный процесслары тиридә восстанавливаться итсен өчен. Менә шушы 2 крем. Һәм мин тагын әйтәсем килә, сезнең яшегез бик яшь әле, әмма ләкин инде 30 яшьтән соң безнең тиребезгә без добавлять итә алабыз пептидлар. Менә шушы пептидның исследованиялары буенча 30 яшьтән соң кулланган кешеләр, аларның коллагенлары, эластиннары узакка чыдый инде, узак итеп яши һәм сезнең матурлыгыгыз узаккарак җитәчәк. Рәхмәт. Иркә, ничек син тикшерделәр сине монда кремнар, косметикалар карадылар. Һәм нәтиҗә ясап, нәрсә дип әйтә аласың? Хәзер инде барыбыз да тыңлыйбыз. Нәтиҗәсе нәрсә дип әйтә алам? Бик ошады сөйләшүләре, бик матур сүзләр әйттеләр. Әле син бик яшь дип әйттеләр. Проблемаларың әллә күп юк дип әйттеләр. Әз генә бар инде, менә шуларны төзәтеп җибәрергә, менә шундый кремнар кирәк дип әйттеләр. Хәзер бит әле сөртеп карамадым, шуңа күрә мин кайттым. Берничә атна буена моның белән шөгыльләнәчәкмен. Һәм әлбәттә инде җавабымны кайтарам. Мин үземнең Инстаграмда булса кайтарачакмын. Йөзеңдә елмаю бар, димәк инде син канәгать. Конечно, моның халык матур сүзләрдән соң анда Франциялар турында нәрсә сөйләгәч, миңа бик приятно. Әлбәттә, Риза ханым, әйтегез әле, менә сез ничәнче елдан бирле эшлисез? Безнең компаниябызга 7 ел. Инде бу ел 5-6 еллап без косметологлар белән, дерматологлар белән генә эшләдек. Һәм инде хәзер без үзебезнең клиентларыбыз белән дә эшлибез. Без бик ачык һәрбер флакон өчен отвечаем. Әйтегез әле, нәкъ сезнең продукция менә башка косметикалардан, башка кибет косметикасыннан нәрсәсе белән аерыла? Безнең косметика фармакологлар белән разработан беренчедән, һәм без косметиканы эшләп чыгаргандан актив компонентларын эшләгән дозировкада салабыз. Бу нәрсә дип атала? Менә сез кайсы магазинга кирсәгез дә, анда кремнар бик күп бит инде. Крем эчендә гиалуроновая кислота бар, әмма ләкин сез бер кайчан да белмисез, җитәрлек мол кислота юкмы икәнен. Безнең косметикада ул гел терапевтический дозада. Һәм без эшләп чыгарганда без бүтән агрессив компонентлардан баш чыктык. Безнең косметикада да юк агрессив компонентлар, безнең косметикада юк ароматизатор, отдушкалар, красительләр. Бу бит инде лишний аллерген. Төрле битләр була, шуңарга безнең косметика күп кешеләргә инде якын туры килә ала. Менә исеме шундый матур, Реседадор. Бу нәрсә дигәнне аңлата? Әйтегез әле. Лекарственное растение, Реседадорат, латинское выражение, резида душистая. Бу лечебное растение, мин фармаколог булгач, инде латинский язык минем өчен бик якын, шуңарга шундай исем килеп чыкты. Реседадор шәп. Риза ханым, сезнең лабораториягыз менә мин үзем дә читтән күзәтеп торам. Әйбәт икән, мин әле егет башым белән дигән нәрсәдә булса аңладым. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт. Чакырганыгыз өчен, кунак иткәнегез өчен, тикшергәнегез өчен, әле чәч булса, әгәр дә Алла сакласын булса киләм. Шуңа күрә киләсе очрашуларга хәтле сезнең белән саубуллашабыз.
Зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Без сезне көтеп калабыз. Зур рәхмәт. Иркә, инде әйтә, без синең белән хәзер аралашып алырбыз. Иркә, менә хәзерге авыр заманнарда бит инде теге бөтен кыюлыгын җыеп концертлар куеп йөрисез. Ничек кыен түгелме менә шулай итеп концертлар куеп йөрергә? Рәхәт дип әйтеп булмый, рәхәтлеге бар. Тамашачы белән күрешәбез. Заллар тулы булып бетмәсә дә, рөхсәт бит әле юк тулы залларга. Бик шатбыз, без эшләргә тиеш. Бер көн бер концерттан соң утырып торам, уйланып. Коллективта кешеләр күп бит инде. Мен әйтәм, менә ярты зал дип бер ягы үзем белән сөйләшәм эштән. Аннан соң тукталым әйтәм, син ничәсең әле акча турында гына уйларга тиеш. Әнә безнең Хәмдүнә апалар, олы артистлар теге кыш көннәрендә әле машинада түгел, чанага утырып йөреп бер айга бер генә тапкыр акча бирә торган булганнар. Эшләгәннәр бит, сәнгать дип, татар сәнгать дип, җыр дип эшләгәннәр, тамашачы дип эшләгәннәр, акча дип эшләмәгәннәр. Шуңа күрә бу безгә җырчыларга дип әйтим, сәнгать кешеләренә бер менә сабак дип әйтсәм дә була. Сабак бик әйбәт. Бик әйбәт. Синең җырың искә төште. Бик әйбәт. Шуңа күрә үсенеп китеп, акча турында гына, теге машиналар турында гына, рәхәт тормыш турында гына уйлап яшәмәгә әле. Бу сынауның уңай яклары бар. Иң мөһиме, әзме күпме тамашачы килсә инде, без җырларыбызны җырлап кайтабыз икән, без бәхетле, коллективтагы егетләр әзме генә акча эшлиләр икән, менә аларның да һәрберсенең гаиләсе бар. Минем өчен инде бу шатлык. Әле кайсы якларда булдыгыз концертларда? Менә башлап җибәрдек. Казанда 2 көн булдык. Балык бистәсендә булдык. Әлки ягында булдык. Базарматакта булдыгыз. Базарматакта. Шәһәрстан якларында. Тамашачы җылы кабул итә. Без эшләүбездән бәхетле. Ноябрьбез тулы концерт. Кешеләр инде әлбәттә тамашачы маскадан утыра. Маскадан утыралар, эмоциялары күренми. Елмаямы, юкмы? Менә шулай карап кына күзләреннән генә күрәбез. Кул чабалар инде иң мөһиме кул чабалар, шунысы. Казан концертлары ничек узды? Аллага шөкер, әйбәт үтте. Кем инде чыгып монда инде җырчы үзенең концертын начар үтте дип утырсын, шуңа күрә бу инде билгеле, әйбәт үтте дип уйлыйм. Моның инде ничек үткәнен мин үзем бәяләргә тиеш түгел, чөнки мин сәхнәдә басып торган җырчы, бәяләү инде ул әлбәттә безнең тамашачы. Җылы смслар килде, чәчәкләр дә булды, җылы сүзләр дә ишеттем. Алланың рәхмәте яусын, килгәннәр. Менә шуннан чыгып инде шәп дип әйтеп була инде, шушы теге смскалардан, җылы сүзләрдән. Булсын, тамашачы әйтсен шәп. Мин әйтәм. Менә без тамашачы битен сәхнәне күрә, сәхнә артында менә хәзер шуны сөрәс килә, балалар килгән име шушы концертка синең? Бер көнне килделәр, килмәгез дип әйткән идем. Алар бит инде шуграк минем. Алла кызым концертлар вакытында, Казан концертларында һәр вакыт миңа булыша. Гримеркада ул минем белән киендерә мине. Микрофонны биреп тора, чөнки анда бик якын кеше кирәк, тиз эшләргә кирәк. Бу Казан концерт турында гына сүз бара. Ул ял көннәре кичкенә кызлар килделәр, концертның башынан ахырына хәле карап утырганнар, кайткач мактадылар. Бик яхшы шут иттең, әти турында да яхшы сүзләр әйттең. Молодец дип мине олы кешеләр кебек мактадылар. Алар ничек гомумән хәлләре бүген көндә ничәләр кайларда? Олысы бит инде 11 класста, кстати, олысына Айсылума 1 айдан 18 яшь тула. Ноябрьдә ала теләсә инде зур кызга әйләнеп битте. Икенчесенә килгәндә әзерләү курсларына йөри, мәктәпкә керергә әзерләнә, 2нче елга керергә, подготовительныйга йөри, модельный агентствога йөри. Модельный агентствога. Аннан соң биюгә йөри, мгновение мизгелдер кеменә биергә йөри. Буш вакытын калдырмыйбыз, илгәрә булай иншалла. Синең җырларыңны тыңлыйлармы алар гомумән теге өйдәме, машинада баргандамы? Тыңлыйлар. Теге
тыңламыйча карасыннар. Тыңлыйлар. Менә әйтәт теге иҗатка кагылышлы тагын сораулар, име берәр җырыңа клип төшерергә җыенмыйсыңмы? Синең бит инде әйткәнемчә теге төрле җырлар бар, име берсе теге шакал булса, Шакал җырын яратасың дәйе. Тормыш җилләр алар бит инде берсеннән берсе аерылып тора. Менә шуларның берсенә клип төшерергә уйламыйсыңмы әле? Әйе, алар җырларны мин бер типтарак ясамыйм, аларны мин төрле юнәлештәргә ясарга тырышам. Төрле тамашачының әзосында күңеленә керер өчен инде. Тормыш җилләре инде безнең матур гына сәхнәдә кертеп җибәрдек съемкаларны, шулай бит анда инде клипта кирәк булмады. Җыр үзе менә шулай шык итеп керде дә китте. Хәзер Зифа апа Нагаеваның яшәргә ирәк йөрәк дигән бик философский җырына клип төшерергә җыенабыз. Шуңа әзерлек бара. Бу җырга бик теге серьезно карыйбыз дип әйтим инде. Шуңа әзерләнәбез. Беләсең, менә бу җырга кагылышлы сиңа берәр әйтәсе килә. Теге минем дуслар, иптәшләр бит инде радиода эшләгәнне белгәч, миңа берәрсенең сторисларын җибәрәләр дә бу җырның исемен әйтәле брат дип менә берничә хәбәр килде шундый менә теге яшәргә ирәк йөрәк буенча. Бу җырның теге тарихы ничегрәк? Бармы аның берәр тарихы? Мин бу җырның тарихын сөйлисем килми. Ул җырның тарихы бар, аның мәгънәсе бик тирән. Бу җыр минем иркә турында гына дигән фикер булырга тиеш түгел. Бу һәрбер кешенең тормышында авыр мизгилләре була, авыртулар да була. Төрле кеше, менә һәрбер кеше үзенә ничектер кабул итеп, үзе аша үткәрсен дип клипында шулайрак иттереп эшлибез. Минем турда булмаячак клип. Бу гомумән алынганда бөтен кешелеклеккә, бөтен тамашачыга, бөтен кешегә кагыла торган тема. Мин бу җыр өчен бик зур рәхмәтемне әйтим әле. Менә Зифа апага. Сүзләрен дә киенде ул язды. Әйе, әле аны котлыйбыз шундый теге зур дәрәҗәле мактаулы исем алу белән. Менә синең репертуарда гомумән ничә ләп җыр бар хәзер? Якынча. 200ләр чамасы. 200ләр. Менә шу 200 җыр арасында. Әйе, менә шу җырлар арасында иң яратканы бармы? Менә бу син бит инде мин сине шундый хөрмәт итәмме? Нәрсә өчен? Чөнки син кызыклы сораулар бирәсең, име? Башкалардан аерылып торасың. Нишләдең син? Нигә миңа бөтен сорау кеше бирә торган сорауны биреп торасың? Минем сиңа сорауны биргән юк иде әле. Минем үземә кызык шушы сорау. Бу сорауга бик күп тапкыр җавап бирдек бит инде. Җырларны аерырга ярамый. Әйе, шулай да бар берсе менә берсе. Мин аларны әйтә алмыйм, алай. Бар моңсурак җырларны йөрәгем менә күңелем халәткә карап инде. Якынрак кабул итә инде, ничектер миләш, яшәргә ирәк йөрәк, яраланган ике аккыш, әллә миңа рәхәт дисеңме? Ул җырларны менә шулай күземне йомып инде җырлыйм. Тиз ритмдагы җырларның тоже күбесен яратам, шулай ук карагачымны да төшереп калдыра алмыйм. Ул минем визитный карточка булып кереп китте. Менә бүгенге кенә тормыш җилләре, бәхет көтүләре, кызыкмагыз матурларга ничек аларны һәрберсе бөтенесен яратам, аерым гына берсен дә әйтәсем килә. Берәр эстрадага берәр җырчы белән хәзер синең бит инде дуэтларың бар име? Элвин Грей белән андаймы? Менә хәзер якын киләчәктә көтеләме берәрсе белән? Аңлап алдыңмы сорауны? Юк, көтелми, дуэт беркемендә җырлыйсым килми. Бик күп дуэтлар булды. Дөрес булган дуэтлар булды, дөрес булмаган дуэтлар булды, эзләнү булды. Кирәкмәгән дуэтлар да бик күп булды. Төркемемдә егетләрем бар. Илфарым бар, Фидаилем бар, алар бик әйбәт җырлыйлар. Дуэт булса, бәлки алар белән аларны үстерү өстендә эшләргә тиеш мин. Ник мин башка минем коллективта булмаган кешегә соң әле дуэтлар эшләп, мин булышлык бирәм. Миннән текәрәк җырчылар белән тоже юк. Әгәр дә Байбулатың белән Байбулат синең белән эшләп алабыз. Шуңа күрә бәлки көтегез. Җырны үзең сатып алсаң, клипка үзең акча түләсәң. Үзем эшлим барысында. Әйдә шакалны Шакалны мин гитарада уйнап анда. Әйе, мин җырлыйм. Син шундый хыялың бармы дип бәгырем. Иркә, әйдә син белән хәзер бер кичкенә генә блиц опрос уздырып алыйк әле. Әйдә. Син ничек карыйсың? Әйе яки юк дип кенә җавап бирәсең. Яме? Димәк, блиц опрос. Булайрак, блиц сораштыру дип әйтәбез инде. Иҗатыңа карата негатив комментарийлар булса, кайфың кырыламы? Юк. Радио, телевидениедә синең турда нәрсә сөйләгәннәрне күзәтеп барасыңмы? Әлбәттә. Безнең эстрада дуслык барлыгына ышанасыңмы? Юк. Җырчылардан берәрсе ачуыңны чыгарамы? Юк. Татар эстрадасында берәр җырчыны үзеңә үрнәк итеп куясыңмы? Куям. Син үзеңне оптимист кешегә саныйсыңмы?
Әйе. Егетләр өчен сугышканың булдымы? Бер тапкыр гына. Яратканы, иң ошаганы тормыш җилләре яки шакал? Тормыш җилләре. Әйе, син әлеге блиц сораштыруны уңышлы гына уздың. Иркә, хәзер бер уен уйнап алабыз, ийме? Мин сиңа бер сорау бирәм. Бу сорауга теге җавабын син белсәң дә, синнән кабул ителми, чөнки берәр танылган кешегә шалтыратып, шушы сорауны бирергә кирәк булачак. Әгәр дә ул дөрес җавап бирә икән, бездән сиңа берәр кечкенә генә бүләк була. Яме? Әгәр дә белмисең икән, бүләк булмый. Менә күрәсеңме ничек рәхәт. Башта сиңа әйтеп карыйм. Менә кара, ботакта утырган кошны куркытмыйча гына алманы ничек өзергә? Ишеп киткән көтеп торырга. Молодец, Иркә әзерләнгән безнең, име? Барлык шушы теге мондый табышмак. Укыган идем инде аларны. Әйе. Динә Палатыповга шалтыратып карыйбыз. Алло, исәнмесез? Исемсез? Динә апа, бу Иркә иде. Привет, моторым. Привет. Без сезнең белән хәзер шок булмасын, туры эфирда. Шоу-биз тапшыруыннан сезгә шалтыратырга уйладым. Анда инде монда сорау бирәләр, нинди артистка шалтыратып бу сорауны бирә аласыз дип. Шуңа күрә мин сезне сайладым. Аптырап калмагыз. Менә монда сорау Динә апа җавап бирә алырсызмы икән? Ботакта утырган кошны куркытмыйча алманы ничек өзеп алырга? Ağaçның астыннан гына кереп, әкрен әврелер идем дә. Юк, барыбер өзмәс идем мин шушы. Дөрес җавапны әйтсәң була. Яра, дөрес җавапны әйтәбез, Динә апа, яме? Кошның ышып киткәнен көтеп торырга кирәк. Динә апа, сезгә TMTV телеканалыннан кайнар сәлам. TMTV телеканалыннан кайнар сәлам әйтәм. Рафаэль абыйга сәлам әйтегез. Исән сау булыгыз, сау сәламәт булыгыз. Ярар, Иркә, сиңа дигән бүләкне без инде синең белән булган башка тапшыруга хәле саклап торабыз. Аннан соң бәлки ансында булыр. Һәм беләсеңме, синең бит инде менә хәзер Айсылу 11нче сыйныфта укый, шулай бит. Әминә 1нче сыйныфка керергә әзерләнә. Шуңа күрә мәктәп программасы сиңа ничек тә булса әз генә булса да якын, име? 1 грамм да якын түгел. Үзе эшлиме Айсылу? Үзе эшли. 1нче класстан бер дәресендә аның белән эшләмәдем, чөнки мин бит укытучы түгел инде, мин җырчы, шуңа күрә мин музыка дәресләреннән генә булыш алам. Әйдә, менә шулай да теге мин тикшереп карыйк. Беренче сорау. Англия ничәнче елда барлыкка килгән? Беләсеңме, мин сиңа нинди подсказка бирә алам? Тугы. Әйе, син бәлки беләсеңдер. Син дөрес әйтә башладың. 900 елларда. 900. 900. Әйдә бит 925 дип алыйк. Якын, 927. Күрәсезме? Әйбәт. Әле якын түгел дисең. Менә бит. Һәм ишараттагы сорау, сумма углов треугольника, очпочмакның почмаклар суммасы. Очпочмакның хәзерге Лепа карап утырырмы икән инде моны? Математика укытучысымы? Әйе, геометрия укытучысы. Ага. Очпочмакның менә почмаклар суммасы. 180. Син карап өлгердеңме әле? Юк, карамадым. 180. Монда язылган. География дәресеннән күчәбез. Иң зур океан. Иң зур океан. Тын океан. 3 сораудан 3-тенә дөрес җавап бирде. Хәзер безнең татар. Индийский түгел. Юк, Тын океан. Точнымы? Әйе. Дөрес әйттең син. 4нче сорау әдәбияттан, татар әдәбиятыннан Мукамай ничек башлана? Эй, Мукамай. Нишләде? Юк, менә былай башлана, русчасын әйтә. Не знаю. Или давно, или недавно. Син русча татарча әйләндерә кирәк, әйеме? Менә, не знаю. Белмим. Әллә күпкә, әллә бик озакка. Белмим дип башлана, әйе. Белмим дип башлана Мукамай. Һәм 5нче сорау безнең инде хәзер озакламый, күп калмады яңа елга хәтле дә. Дед Морозның туган ягы. Великий Уст. Великий Устюг. Белмим мин. Великий Устюг. Великий Устюг. Я ул иң мөһиме татар Кыш бабай кая тора, арчада торган. Да, юк, Кыш бабайның безнең теге
Кыргыз ичинде туган беләм мен шуңа күрә. Ул киләдер ят белән. Мин аларны белмим буларны. Урысларны белмим, татарларны гына беләм. Менә барысы да дөрес диярлек. Бу инде безнең теге кыш бабайлар, алар инде балалар өчен әзерләнгән сораулар, ләкин шулай да син иң төп, иң мөһим сорауларга дөрес җавап бирдең. Мондай да алкышлар кирәк дип әйтергә, ләкин монда тамашачылар юк. Ләкин хәзер телевизорның теге ягыннан алар сиңа алкышлап утыралар дип ышанып каласы килә. Иркә, хәзер беләсеңме, үзеңнең яраткан тамашачыңа гәрдә әйтәсе сүзләрең, рәхмәт сүзләре бар икән, рәхим ит, сүзне сиңа тапшырам. Хөрмәтле тамашачыларым, бүгенге көндә минем җырларымны тыңлагыз дип кенә кычкырып утырасым килми. Мин сезнең һәрберегезгә сәламәтлек телим. Әйдәгез бердәм булыйк, нык булыйк. Алла теләсә барсы да үтер бу авырлыклар. Киләчәктә матур-матур җырлар белән сезнең күңелләрегезне күтәрермен дип ышандырам. Обещаю дип әйтим әле. Бәхетле булыгыз, сәламәт булыгыз. Үзегезне зинһар өчен саклагыз. Иркә, зур рәхмәт вакыт алып килгәнеңә сиңа. Шуның белән инде безнең шушы мавыктыргыч тапшыруыбыз ахырына таба якынлашты. Синең белән инде зур сәхнәләрдә, юк, сине зур сәхнәләрдән күрергә насыйп булсын, тулы заллар белән шулай бит әлегә авыр заманалар тизрәк узып китсен. Һәм шушы югары күтәренке кәефтә безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты.